Бүгін Татарстанға эш сәфәре белән Россияның вице-премьеры Виталий Мутко килде. Ул ТАССР оешуга 100 еллык юбилейның оештыру комитеты рәисе. Бүген башкалада махсус утырыш та узды. Юбилейның төп чараларына быелның декабрьннән старт биреләчәк. Бәйрәм Мәскәү, Санкт-Петербург, чит илләрдә дә узарга тиеш. Тантаналы көннәргә әзерлек ничкәлекләре турында тулырак Фәйрүзә Мәҗитова. Это все было у нас в Татарстане. Бу Татар автоном республикасы төзелү турындагы карарның төп нөксәсе. Аларны бүген Владимир Муткога тәкъдим иттеләр. Менә янәшәдә генә республика предприятиеләре товарлары юбилейга дип ТАССРга 100 маркасы белән чыгаралар. Әйтик, Кукмараның киезитек басу фабрикасында менә шундый башмаклар, киезитекләр һәм түбәтәйләр эшләнгән. Шулай ук уйыкларга да менә шундый милли бизәкләр төшерелгән. Баш киемнәрен президент та киеп карады. Кунак җөрьәт итмәде. Курткаларга да ТАССР билгесе төшереләчәк. Яңалыклар белән танышкач кына киңәшмәгә күчәләр. Мероприятия плана рассчитаны на 19-20 год. Времени не так мало. Сүзне Виталий Мутко күргәннәрен тәгаенләүдән башлады. Республика стала очень привлекательная. Казан елдан-ел моторая. Ул хәзер бөтен ил туристлары һәр россиялеләр яратырга өлгергән 3нче шәһәргә әйләнде. Монда ял итү өчен бөтен уңайлыклар бар. Татарстанның 1 гасырлык юбилее да федераль дәрәҗәдәге чара. Ул да тиешенчә узсын иде. ТАССРның 100 еллыгы тантаналары да югары дәрәҗәдә узарга тиеш. Планлаштырылган эшләр байтак. Исемлектә халыкара саммит, форум, спорт уеннары һәм сафка басачак биналар. Новое здание получит Национальная библиотека республики. Завершится ремонт здания бывшего рабочего театра, Алапузовский театр, где будет размещаться театр созвездия Йылдызлы. Предусмотрено открытие социально значимых объектов культуры, спортивной сферы, парков, скверов. Моннан тыш яңа метро станциясенә ТАССР исеме биреләчәк. Юбилейга дип Россия банкы кыйммәтле металлдан тәңкә, Россия почтасы конверт белән маркалар чыгарачак. Дәүләт бүләге дәрәҗәсенә ия булган медаль чыгару турында да сөйләштеләр. Республика үсеше өчен фидакар хезмәт куеп, аның дәүләтчелегенә зур өлеш кертүчеләр бу медаль белән бүләкләнәчәк. ТАССРның 100 еллыгы тантаналарын уздыруга федераль үзәк ярдәме дә зур. Бүген президент Виталий Муткога зур Казан боҗрасына кергән юлларны һәм Идел аша югары станга таба күпер салу проектында яклауны сорады. Тема, которая для нас очень важна. Сегодня поручим Министерству транспорта вместе с Министерством экономики эту тему посмотреть еще раз. Минтимер Шәймиевның үз тәкъдиме. Ул республика уңышлары турында ясалган фильмга Кремль, Зөя утрау шәһәрчеге һәм Булгарның ЮНЕСКО исемлегенә кертелүен өстәргә кушты. Они не могут быть не отражены. Вот на эти моменты в фильме, я имею в виду, у нас материала достаточно, дополнит. Юбилей тантаналары Татарстан белән генә шикләнми. Мәскәү, Санкт-Петербург, чит илләргә дә барып җитәчәк. Бүгенге утырышта аны Швейцариядә дә уздыру тәкъдиме килде. Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.